просила, чтобы меня забрал. Вообще не хотела жить. Аларның бөтенесенең тормыш юлы бер-берсенә охшаган. Бергә һәркем күңелендәге кайгысын уртаклашырга, киңәш һәм ярдәм табу өчен килгән. У меня было все, да, я успех, богатство, жена, дети. С 10 лет я употребляла алкоголь, а у меня также мама алкоголик. У меня детей отняли, то есть доверия нету. Кукмарада узган аноним эш кешеләр берләшмәсе әгъзалары Татарстанның төрле шәһәр районнарыннан килгән кешеләр. Алар бу яман гадәттән арыну, үзләренең терелү тарихлары белән бүлешәләр. Аноним булып калу берләшмәнең төп шартларының берсе. Шул рәвешле видеоязмабызда исемнәр үзгәртелгән, йөзләр яшерелгән. Аноним сәрхүшләр берләшмәсе бөтен дөньяда билгеле булган 12 адым үтү программасы белән эшли. Бу реабилитациянең рухи һәм психологик моделе. Шаг третий. Приняли решение перепоручить нашу волю и нашу жизнь Богу. Һәр адымны үтеп кеше сәламәтләнүгә ирешә ала. Раил бу чир белән узак көрәшкән. Әлеге берләшмәнең әгъзасы булгач кына ул исерткеч эчемлекләрдән бөтенләй баш тарта. Мин реабилитация аша килдем, мин реабилитациягә ятып, үземә наставник табып, чыкканнан соң Казанга группаларга барып, 12 адымны үтә башладым. Алсу 38 ел элек беренче тапкыр сыра ачып карый, 45 яшендә эчкечелеккә бирешә. Бүгенге көндә ул эш кагыйдәгә таянып яши. Эш булырга тиеш түгел. Мин ялгыз булырга тиеш түгел. Мин кеше арасында, анонимлар арасында булырга тиеш. Анжелика 13 яшендә эшә башлый. 17 яшемдә кияүгә чыктым, әмма гаиләмне саклап кала алмадым. Иремне, 2 баламны, хәтта үз әниемне аракы шешәсенә алыштырдым ди ул. Я обманывала, то есть родителей, то есть много было поступков, чтобы только уйти из дома и употреблять. Аноним эшкечеләр арасында Анжелика үзенең мәхәббәтен таба. Друг друга очень поддерживаем, друг друга понимаем, вместе ходим в сообщество, на группы. Кукмарада аноним эшкечеләр өчен кайнар элемтә телефоны эшли. Күрсәтелгән телефон һәм сайт аша тулырак мәгълүмат алу мөмкинлеге бар. Айсылу Мөхәммәтҗанова, Динар Хәбибуллина, Марат Сабирҗанов, Хосат Юматуллин, Татарстан яңалыклары.